Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы филология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, язучы, прозаик, шагыйрь Фәрит Яхин. Фәрит әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Фәрит әфәнде, бүгенге әңгәмәне сезнең истәлекләрдәге бер цитаты белән башлап җибәрәсем килә. Минем яшүсмер елларым, егет чагымның әвәлге еллары иярле ат өстендә үтте. Дип язгансыз. Менә авылны җаны тәне белән яраткан, авылдан башка тормышны күз алдына да китерә алмаган Фәрит, яшүсмер Фәрит, туган җиреннән аерылып, ничек Казанга китә алды? Көтелмәгән һәм бик күңелле, уңышлы сорау, чөнки шигырь белән башларга мөмкин. Ул вакытта мин шигырьләр яза идем. Җилнең дәрте күчкән егетнең йөрәгенә тулпар атып йып кыя тартылып, йөгәненә сүзе китә, әмер җитә егетнең егетләргә, кая болай кузгалдылар, кемнәрне үгетләргә һәм шулай дәвам итә торган атлар белән бәйләниләр. Шундый шигырьләр күңелгә киләдер, һәм шул шигырьләрне язган чорлар. Мин инде 7нче сыйныфта укыйдыр идем. Миңа килделәр дә бригадир, рәис, безнең Хуснуллин, Мөнәвир абый, Фатихович, Мөнәвир Фатихович һәм башкалар. Көтүче булар. Көтүче булар. Иярле ат, яхшы иярле ат, ул инде ул атның йөрәк кагышлары, ул атның йөрүшләре, ул сөлек кебек ат аңа яртып һәм миңа мәктәпне бетергәнче шунда эшләргә туры килде. Әле көтүче булдым, әле басу каравылчысы, әле бүттән, әле фермада эштә җиктеләр, әле инде колхоз үзләре сез беләсез, аларны көтәргә кирәк. Һәм инде мин начар укыйдым, яхшы укый идем. Сөмбел апа Хуснуллина ул вакытта кадрлар бүлеге мөдире, онны бетергәндә әйтте: "Фәрит, без сиңа әзерләп куйдык авыл хуҗалыгы институтына укырга кирәгә, менә направление, юлланма, шушы юлланманы аласыз, кирип, һәм инде бөтен райком төли, бүтән әйбер төли, сез барып укыйсыз һәм агроном булып кайтасыз, безгә бик кирәк агроном колхозга" диде. Мин мәктәптә комсомол секретаре, җитәкче рольләрдә башкарам инде, эшлим, һәм шул вакытта минем укуым да начар түгел инде. Шактый яхшы. Ләкин мин әйттем, минем бөтен теләгем менә шушы җиргә университетның филология факультетына кирип уку, чөнки мин язам, шигырьләр язам. Сезнең инде орлык салынган булган иҗади орлык. 7нче сыйныфта инде мин инде бик актив яза идем. Һәм ул миңа: "Без сине дә укыйбыз", ди, район газеталарыннан да укыйбыз, районның теге Сарман таңнарына да йөрисең, бүтәненә дә йөрисең. Без сине беләбез. Без ул иҗатың уңышы гына дәвам итәр. Без сиңа комачау итмәбез. Монда эшкә генә кайт. Монда эшкә генә кайтырсың. Һәм башкалар. Ярар дидем дә мин. Ул юлланманы барып алырга кирәк иде, барып кирергә кирәк иде. Монда университетка килдем. Университетка документларын биргән вакытта документларны карадылар да, алучылар. Сез ялгыш бу җиргә киләсез бит диләр. Мен әйтәм: "Нәрсәгә? Менә без сезгә тәкъдим итәбез тарихны, бүтәнне, анда бүтән факультетлар, анда да студентлар кирәк. Филология гына түгел, сезнең билгеләрегез ул якка юнәлешлерәк, яхшырак, уңышлырак" диделәр да инде. Мин икеләнеп калдым, әйтәм, мин әле мин фәлән икән түгел. Аннары күңелгә килде инде менә шушы үземнең ичке тойгылар, ичке хисләр, һәм иптәш егетләрем дә минем белән иде. Аларга да әйтәм, мин инде үземә хилаф итмичә теләгән җиремдә укыйм. Һәм комиссиягә да әйттем, инде кабул итү комиссиясына да шулай дип. Алар миңа карап торды да, инде бер ханым, бик мәшһүр ханым иде. Безне укытмады ул, һәм хәзер вафат инде, академик булган иде. Камил Рахимович карап тордылар да, ул вакытта мин аларның исемнәрен дә белмим бит инде. Ярар инде, ярар, кирсен, укысын. Аннары укыныр җылап килер әле диде. Сөмбел апа әйтте, инде син ялгышасың, менә университетка керү ул кытчыкса, ул вакытта бик авыр инде университетка керү, сез нәрсә инде, бер урынга 8, 9, 10 кеше, без конкурс зур. Бик кичке әзгенә алалар, 18-20 бала алалар. Аның әле яртысы Арафактан килә, яртысы бүтән җирдә. Һәм инде тем кирип булмас инде дигәнем, бөтенсен 5-кә биреп кирергә туры килде.
Һәм инде укырга туры килде. Укыдым инде, укыгач мине укып бетергәндә аспирантурада калдырдылар. Менә укыган вакытларга бераз тукталып алыйк әле, Фәрит әфәнде. Казан дәүләт университетында сезнең бит инде биографияны шактый өйрәнгән булсалар кирәк, сезнең активлыкны авыл мәктәбендә ничек итеп җәмәгать эшләрендә катнашканыгызны һәм университетта сезне инде тегендә тарткалый башлар, монда тарткалый башлар, спортка, бокска, регбига, кем әйтмешли, комсомол эшенә. Әмма ләкин ничектер менә сез аларның барысына да ничектер менә бераз читкәрәк итеп, бераз иҗатка басым ясыйсыз. Менә бу иҗатка шуму ул вакытта инде сезнең менә аңлы рәвештә мин шушы юлдан язучылык һөнәренә әзерләнәм дигән тәэсир белән эшләндеме, әллә инде күңел халәте идеме әле ул вакытта киләчәкне күз алламыйча менә иҗатка сусау. Физик яктан авыл малайлары ныклы була бит инде. Аларны спортка тартмыйча мөмкин түгел. Һәм инде университетта мине регбига яздылар, бокска йөрим, гер күтәрәбез, һәм башкалар, һәм регбине уйныйбыз. Менә безнең бит инде бүгенге ниләр министрлар җитәкчесе, татар министрларының җитәкчесе, министрлык кабинетының җитәкчесе регбида уйнаган малай. Сошин. Менә анда бит бөтен әйберне уйнарга кирәк, топны алырга кирәк, йөртергә кирәк, һәм инде ул сине шиవ чыралар син инде шып барасың һәм ягылып төшәсең, тәгәрәп китәсең. Ул зур физик көч сорый торган, зур физик көч һәм сына торган, һәм сынмый торган әйберләр булырга тиеш кеше. Һәм алар барчасы да эшкә җигелә, һәм сынганысына калганы кала, исән һәм башкасы башка. Һәм минеке неттин видимо язмыш дигән әйбер бар бит, тәкъдир дигән әйбер сиңа җитте, булай маташырга дип минем ишәк шартлады. Уйнаганда түгел, кайтышлый мен инде кайтып җитәлмәдем, бөтен нием авырта башлады, сукыр ишәге шартлаган булып чыкты. Анда шәп итеп сугалар бит, анда бит тупны алганда нидән арттан да бера алды. Аның ул уенны карарга кирәк, ул бит ул яхшы уен, ул кызыклы уен, әйтәм бит эши берисең. Туп артыннан да ачасың һәм сине эшәргә ярдәм дә итәләр. Һәм җитмәсә инде вал ниләр бар, аның үзенең ниләре бар, тәртипләре, һәм ул бик гаҗәеп дәрәҗәдә кытчыксыз физик әзерлекне сорый торган уен. Һәм инде төшеп калдым мен командадан. Күбик вакытлар фотоны бүтән ниләрне спорт залларыннан күрергә туры килде, уйнаганны. Ләкин инде менә шушы ул теге тупны туп белән йөрүләр, ритүләр, ишрулар, аларның фотоларны күрергә туры килде. Соңында мин аларны эзләп карадым, таба алмадым. Мен инде сборный командадан төшеп калдым. Чөнки инде башта операция сыңаланың тернәкләнү вакыты һәм башкалар кирәк бит инде. Ул минем 1 елга кадәр сузылды. Мин киттем, аннары яңадан килдем, яңадан тагы миңа суктылар, ул җыртылды. Кыскасы инде менә шуңа күрә мин спорттан төшеп калдым. Һәм мин инде тулысынча шуннан соң яңадан иҗатка кире кайтып, фәнгә кире кайттым инде. Мин бәлки спортчы да булыр идем дип әйтәм, мактанып әйтә түгел. Кешегә бирелгән түгел, мөмкин иде. Мөмкин әйберләр күп ул тормышта. Әмма ләкин һаман әнә шул сез әйттегез бит, тугры булып калырга кирәк үзеңнең теләгеңә, үзеңнең омтылышыңа. Һәм һәр вакытта инде менә шушы, менә әдәбиятта, фән белән шөгыльләнәбез инде. Мин аны фәнгә килмәс идем, әдәбияттан аерылмас идем. Беләсезме, хикмәт нәрсәдә? Бөтен Европа галимнәре һәм Европа язучылары һәм инде танылган язучыларның бер сүзе бар, хәтта Шолоховның да бар. Фән талантны чистарта. Ягъни без инҗи булып туарга мөмкинбез. Без бриллиант, алмаз булып туарга мөмкинбез. Әмма ләкин аны бит бриллиантка әйләндерүче бердән бер әйбер бар. Ул фән. Фән дөньясы ул бик күп. Һәм мин магълуб киттем. Анда бит юнәлешләр бик күп. Һәм әдәбият белән, борынгы әдәбият белән, борынгы язулар белән, борынгы әйберләр белән, һәм көннәрдән бер көнне миңа мөрәҗәгать иттеләр. Безгә бит кирәк борынгы әдәбиятны, менә пәйгамбәрләрне сөйләп бирергә, исламны сөйләп бирергә. Бит зур тема. Күз алдына китерегез, исламны сөйләгән вакытта татар исламы дигән төшенчә бар. Татар исламы дигән сүздән нары халык исламы түгел. Менә борынгы әдәбиятны алсак та, Суфи Аллаһияр, мәсәлән, Урта Азиядә яшәгән, Бохарада яшәгән, ләкин аны конкрет беләләр, ул татар. Ягъни аның бөтен ихтикаты, бөтен иманны аңлатуы, бөтен исламны аңлатуы ул только татар кысаларында гына.
Урта Азияның бит, тик мәсәлән, безнең дат кавымы белән дә әйтәләр бит инде татарларның ул вакытта, ул яңа таҗикларныкы кебек. Менә безнең таҗикларныкына күпме дәрәҗәдә шаган, беренчедән безнең ул теге диндә Мусларыбызда сөнниләр, икенчедән бездә бөтен әйберне дә Аллаһ Тәгалә үзе бирә һәм үз теләге белән аның ихтиярында без. Аллаһ Тәгалә безгә каршы түгел, яки безгә кимсетүче дә түгел, үзе бирә. Безнең ихтиярны таләп итми, һәм ул сәбәпсез, бернинди сәбәпсез. Аңа сәбәп кирәк түгел Аллаһта. Менә шушы якларын караганда, ул бит Кавказ исламыннан, яки Үзбәк исламыннан, яки бүтән исламнардан безнең аерылып тора. Әйтик, мәсәлән, Төркләрнең ни буенча алар Матуридия дигән сүз инде, ягъни фәлсәфәсендә ихтиярны күрсәтергә кирәк, һәм кеше һәр вакытта үз ихтияры белән алар. Бездә ул ихтияр юк, булырга тиеш түгел. Һәм менә Суфи Аллаһ һәм башкаларда буйсыну, туктаусыз менә шушы Аллаһ Тәгаләдән биргәнне таный белү, һәм шуның белән канәгатьләнеп белү. Бу татарда гына, һәм татарның менә шушы ихтикатын һәр вакытта таныганнар, ниткән әйтик, урта гасырлар булсын, әйтик, соңгырак дәверләр булсын, һәрбер чорда менә шушы үзенчәлекләр бар, һәм безнең шәригатьтә дә үзенчәлекләр бар. Әйтик, мәсәлән, бездә умыртка сөягенең җилеген ашау, яки сөяк җилеген ашау, яки булар бит барысы бөтенесе тыелган, яки анда төрле ризыклар мәсьәләсендә, һәм бездә тыелганнар, мәсәлән, бүтән халыкларда рөхсәт ителгән. Менә аларда әле милли тегин инде бер үзенчәлекләр бар. Милли үзенчәлекләр генә түгел, бу бит элек-электән борынгыдан килгән әйбер. Ислам бит безгә кайчан кергән? 750 елда Иртыш буена инде ислам килеп җиткән, һәм Кытайлар белән сугышкан вакытта мөселманнар инде татар, төрки мөселманнар катнашканнар. Һәм инде без соңыннан беләбез, барыбыз да бик яхшы беләбез, Сәлҗүк төркләре хәзерге Канаклах авылы, Канаклах халкы. Әйтик, мәсәлән, ак дигән сүзне сез беләсез, җай ак һәм ак ниләр безнең. Алар бит Канаклах халкының менә шу Сәлҗүк империясының чикләре, һәм алар килеп керәләр, һәм басып алалар бөтен гарәп дөньясын, һәм бөтен гарәп дөньясын 1070 елда үзләренең империясын төзеп, һәм аны ныгыталар, һәм тарихлар шактый кызыклы, һәм башкасын да сөйли башласаң. Фәрит әфәнде, менә сез инде бу темага кирип киткәннән мин соравымны алданрак бирмәкче идем. Дини темаларга гыйльми эшчәнлек алып бару, dini temalarda icadi şenlik alıp barı. Mesela siz 90-cı yıllarda bu temaya kirip gitkensiz, hem edipler, yazıcılar arasında birincilerden bulup. Nəsə təsir etdi mənə şu yazısılıqda sizə icad etərgə, hem ilmi şenlik bilen şüğüllənirgə. 90-cı yıllarını başın biz biləbiz. Bunda indi ildə sayuslar qalğan, hem şiklər açılğan, mümkünliklər açılğan vaxt. Onların da təsiri buldu mu, yok mu? Birinci təsir etkili bir ulda olsa bala çaqdan bolğan tərbiyə. Əlbəttə biz pioner, komsomol bolğan kişilər oluşurunu ötdük. Lakin indi İslamdan şitləşdirü, yəni İslamның kulturası, İslamның mədəniyyəti bizə doğrudan-doğru indi tatar tərbiyəsi bilən kirə idi. Onu inkar edip bulmayın. Benim avulun bir başı tipler işi, anılarının ziyaretlarda yerim, bir başı indi Kazan işi deyip atalı. Düsüm avulu Sarman rayonunda. Şunsu kızık, ol Düsüm avulunun kelip çıkışı hem başkalar, mene ol tipler deyip aytadi. Tiplerler, olar barçası da neydi, Türkistan'dan köşerinip kelip başta Əstərxan yağında bulup, onlar Əstərxan yağından şuşu bizim yaklarga kelgenler. Bunun bütün tarihi var. Bunun bütün tarihi Rıza Fakhrettin'de yazgan, bütünlerde yazgan Düsüm'nin anı tarihi bir geybet. Çünkü Düsüm avulları bir küp. Hem Dus Muhammed isimli xanı, o indi Kermen xanı, yani şunun köşep gelip, özünün avulların buldurup, hem indi şuşu halklarını alıp geliyorlar, hem başka bular turunda bir küp, bir motor tarihler var. Hem bulburanın tarihler, hem buna şuşu halkımızın, özümüzün birinciden Mine rahmetli halkım, mene şu avul halkım, şul kurşular, şuluk avuldaşlar. Bunların terbiyesi ikinciden indi. Muallimlerinin iskitkiş münasebeti, yaxşı münasebeti bu meselede teki alar indi qatgı teki bergene noktaga berilgen kommunistik ideologiyada yaşauşlar tugul, onlara bilebilir, ol bütenler, alar bir tarihini, məğnələrini anlauşı kişiler idi. Hem indi tağı, elbette Etiyani'nin
һәр вакытта күзәтү астында туу бу мәсьәләдә һәм һичшиксез. Һәм инде алга таба инде мин борынгы китаплар белән шөгыльләнәм. Инде борынгы китапларга ничектер бик җиңел кирип киттем һәм аларның тәэсире. Мин гомумән үземне китап кешесе дип атыйм инде кай вакытта китапта туган, китаптан барлыкка килгән. Ислам динен өйрәнгәндә миңа бик күп әйберләргә җавап эзләргә туры килде. Һәм биографияга килгәндә, хезмәт биографиясына сез бит инде эшчәнлегегезне Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел әдәбият ул вакытта тарих институтында аспирантурада башлаган кеше, шулай бит. 83 еллар шунда инде диссертация яклап. Аннан соң ничектер менә кискен генә бурылыш булган шикелле сезнең биографияда сез яшьләр торак төзелеш комплексына китеп барасыз. Менә төзүче, бригадир, сез бу чорда инде менә шушы иҗаттан, фәнни эшчәнлектән тулысынча аерылып тордыгызмы? Нәрсә булды бу? Әллә инде бу вакытлыча тормышны көйләүнең бер чоры? Әлбәттә, һәр яшь кеше, ул вакытта совет вакыты, һәм мин тормышны үземнең торакны, үземнең фатирны булдырырга, үземнең гаиләмне кайгыртырга тиеш идем. Һәм без яшьләр торак комплексы ул зур бер эш, ул төзелешкә өйрәнәсең һәм башкага, һәм кешеләр белән мөнәсәбәткә өйрәнәсең. Бу инде эшче хезмәте, миңа бик эшче хезмәте бик ошый. Һәм мин эшче хезмәте, төзелеш хезмәте шулай ошый. Һәм заводта эшләргә, бригадир булырга, төзелештә эшләргә һәм башкалар туры килде. Һәм күз алдына китерегез, шул ук вакытта иҗатта параллель бара иде һәм төзелештә дигән газетага мин шигырьләрне дә бирәдем, хикәяләрне дә һәм язмаларны да, хәтта урысча бар иде. Урысчада настройки дигән газета бар иде, Треснака, аңа да бирәдем. Мәсәлән, Денине ул вакытта, кстати, министр да ярган, ул да ярган, цех начальнигы. Моның малае инде бу. Шунысы кызык, Трес начальнигы да шулай. Булар укыганнар мине вперед дигәнне, время не стой дигән мәкалә инде. Менә шушы вакытлар ничек иттереп тырыш хезмәттә, цехта тырыш хезмәттә ничек итеп менә шушы уңыш итеп бара. Һәм шушылар турында да язган әйберләрне, директорлар ниләр турында, сокланып язылган әйберләрне укыйлар һәм миңа рәхмәт итәләр. Директор үзе килеп кулны кысадыр. Мин сиңа моның өчен премия язгандырмы юкмы, мин асын белмим. Но мине эшкә әйттеләр инде цехтан киткәч, бригадагыз утырып җылады, сине сагынып диләр. Ансы булгандыр инде, шутка инде. Менә Тукай музеенда директор булып эшләгән чорларыгызны мин шәхсән үзем яхшы хәтерлим. Ул вакытта инде телевидениедә, яңалыклар бүлегендә эшләгән чор һәм ничектер ул чорда Тукай музее яңа бер сулыш алып эшли башлады һәм төрле чаралар, төрле очрашулар, кичәләр менә бик актив рәвештә барды һәм без аларны күпмедер дәрәҗәдә яктыртып барырга тырыштык. Менә Тукай дигәндә һәрхәлдә бит сезнең Тукай белән Тукай музеенда гына очрашу түгел, сез аспирантурада укыган чорда ук Тукайның журналистика юнәлешендә эшләгән эшләрен өйрәнгән галим, шулай бит. Камил Мутыйгый белән Габдулла Тукайның нәшер иткән гәзит журналларын тарихи яктан анализлап, аларга фәнни яктан караган кеше. Менә Тукайны бүгендә төрлечә бәяләү бар. Искә алсак, шул Галимҗан Ибраһимовның язмаларын Тукай белән бәя биргән. Кем бигрәк анда, Тукаймы, Дәртмәтме? Сез дә менә шушы галим буларак Тукайның иҗатына бәя бирәсез. Менә бу гыйльми хезмәт кенә дип атаргамы моны? Әллә инде менә бу шушы Тукайга тагында якынаю һәм аны өйрәнү нәтиҗәсендә аның иҗатына бәя бирү дип аңларга кирәкме? Фәндә минем принцип хакыйкатьне ачыклау. Ягъни истина, хакыйкать булырга тиеш. Әлбәттә, минем үземнең фикерем, от себя дип әйтгәндә, үземнең фикерем туарга мөмкин, бик кызыклы мәгънәләр туарга мөмкин, ансыз мөмкин түгел, һәм Тукайның тәнитеп. Миңа менә шу шәйбер кирәк иде, һәм мин аны бик яшьли ул әйбергә тотындым, ничектер вулгар социологизмнан китәргә, социологик мөнәсәбәтләрдән китәргә, чын иҗатны ачыкларга, һәм миңа Тукай журналист буларак, мин журналистика буенча яклаган кеше. Тукайның журнализмы һәм журнализм төшенчәсе күз алдына китерегез. Нәкъ ул вакытта Америкада яки Европада журнализм дигән зур бер агым яши.
һәм шушы агымга Абдулла Тукайның килеп кируе, һәм шушы агымның хезмәтчесе булуы, хезмәтчесе дип әйтәм, журналисты, сез күз алдына китерегез. Уральский кая татардан читтәрәк кенә алар үзләре язалар. Безнең читтә генә безнең газетны укымаска мөмкиннәр дип. Сез күз алдына китерегез. Бик кызыклы, хикмәтле бер шигырь булар. Моңа кадәр айга бер яки елга 3-4 сан чыга торган Уральск газетасында алалар урысыныкын Тухватуллин ала, һәм урысча газетында чыгара башлар, һәм шул ук вакытта Фикер, Алгасырҗа һәм бер-бер артлы яңадан яңа номерлар. Уклар, буларның барчасында оештыру һәм алып бару. Һәм яңалык юк бит. Яңалыкны тудырырга кирәк. Һәм нәрсә ши Камил Мутагый менә шушы журнализмның бөтен хикмәте нәрсә? Журнализм туктаусыз ул оештыра, җәмәгатьчелекне оештыра, ул төрле утырышлар оештыра, җыелышлар оештыра, спорт ярышлары һәм башкалар, һәм шуларны яктырту. Һәм менә бу безнең бит инде әгәр дә кешеләрне, җәмгыятьне шулай яшәтмәсәң, бүтәнчә яшәтеп булмый. Һәм менә шушы булырга тиешлеген, булар демократик шартларда шулар булырга тиешлеген, һәм Шитловский ул вакытта вице-губернатор, һәм Радзянко, алар бит соңыннан бит вакытлы хөкүмәтнең министрлары. Менә шушы булар 1905 һәм булар шушы әйберне аңлап, аларга ярдәм итеп, аларга мөмкинлекләр тудырып, хәтта инде кунакханәләр, заллар һәм башкалар биреп, һәм шушында газета, журналлар күз алдына китерегез. 25 яшендә булырга тиеш була Камил Мутагый Тухватуллин баш мөхәррир булыр өчен, главный редактор булыр өчен. Ул 22 яшендә, 21-22 яшендә баш мөхәррир була. Аңа рөхсәт бирәләр. Документларның бөтенесендә күрсәтелгән. Син ничәнче елны туганлыгы күрсәтелгән? Отырды 25 лет дип. Язылган. Мин документларга карыйм, ничек инде әйтәм, буларны күрмәгәннәр. Радзянко кул куйгач, вице-губернатор кул куйгач, аны шулай кабул иткәннәр. Бүтәнчә ни түгел. Аларга ярдәм дә иткәннәр. Һәм белем. Мине искиткә гаҗәпләндерде ул Камил Мутагыйның, Тукайның белеме. Алар бит шушы кадәр шигырьне, шушы кадәр мәгънәләрне бирү өчен аларга шул кадәр зур белем кирәк булган. Ул белемне мин мәсәлән Дәрдемәндә дә, Сәгыйть Рәмиевтә дә бүтәннәрдә күрмим. Хәтта мин күрмим аны. Соңрак булган шагыйрьләрдә дә, хәтта мин аларны күреп, әмма Тукайдагы ул белем, ул искиткеч югары дәрәҗәдә зәвыклы фикерләү, һәм буларны гений. Мондый гений просто гади рәвештә генә әйтеп әйткәндә, татарда булмаганлыгын миңа аңларга туры килде. Һәм күз алдына китерегез, һәрбер мине шигырьне тудырыр өчен, әйтик мәсәлән, китмәй шигырьне тудырыр өчен, ул башта ничәмә мәкалә яза шушы темага, һәм ничәмә утырышлар үткәрәләр, халыкны җыеп, һәм башкалар, һәм татарның мәгърифәтен күтәрү мәсьәләсендә, һәм шуннан соң китмәй шигырь барлыкка килә. Тегеләре булмас. Һәм менә миңа журналист Тукайның журналистиканы иткәндә эшчәнлеген, менә мин шушыннан әдәбиятка килү, ничек итеп әдәбиятка алып килә шушы теманы, ничек итеп шикәртә, ничек итеп шушыларны ныгытта, үстерә, менә шулар. Бу моны җәмгыять эшләгән, җәмәгатьчелек эшләгән. Һәм шул вакытта Тукайның үзенең белеме, Камил Мутагый, ул бит искиткеч шәхесләр. Һәм күз алдына китерик. Бөтен татар дөньясы өчен кинәт кенә зур bir матбугат, искиткеч алдынгы матбугат барлыкка килә. Соңыннан яңа тормышты эшләп карый Камил Мутагый. Тукай юк, язучы, менә аның артыннан бөтен оештырган әйберләрне язып барырга кеше юк. Бит килә иде, Саяр труппасылар монда барлыкка килә, Уральскида бүтәннәрдә барлыкка килә. Менә шушы процессларны языр өчен Тукай җитмәй. Тукай көлеп яза. Анда да берничә малай, яңа тормыш дигән газета оештырган назы. Берничә малай, аңламыйча, шаярту бит инде. Менә шушы әйбер җитмәгән. Һәм Тукай турында озаклап сөйләшеп утырырга була, һәм андый кешебез безнең бик сирәк татарда андый кеше. Сезнең менә биографик эшчәнлеккә килсәк, тагын бер шундый Котлам дип әйтергә кирәк. Татар дәүләт гуманитар институты, соңрак инде ул Татар дәүләт гуманитар педагогика университеты. Онларга кирәк бу инде менә шушы безнең суверенлык алган елларның суверенлыкның бер җимеше булгандыр дип бу уку йорты, аның бер нәтиҗәсе дә. Сез бит шушы уку йортында кафедра җитәкчесе, профессор, менә бу уку йорты эшли башлаган чорларда сез аңа нинди өметләр багладыгыз? Һәм бу уку йорты инде бүгенгендә юк. Аны саклап калып була идеме һәм кирәк идеме сакларга бу уку йортын? Шундый зат сорау. Һәм шулай искиткеч зур сорау.
ул институт безнең иң затлы мөгаен, иң авторитетлы институт иде заманында. Дөресен генә әйткәндә, аның көннән-көн рейтингы күтәрелде. Көннән-көн аның дәрәҗәсе югары китте. Һәм анда бит инде без максат куеп эшләдек. Беренчедән безнең кафедра әдәбият һәм кафедрасы ул да булса урыс әдәбияты һәм дөнья әдәбияты бит инде яңа методлар балаларга, ягъни студентларга бирә торган яңа белемнәрне, бирә торган яңа методлар табырга һәм фәнни тикшерүләрне табып, менә анда элементар анализ методы табылды. Анда табылды эшләнгән чорда, менә шу безнең кафедра эшләгән әйберләрнең берсе ул да булса әдәби текстологик метод. Ягъни борынгы әдәби әсәрләрне ничек итеп авторлыгын билгеләү, атрибуцияләү, ничек итеп елын яшәгән, язган елын. Әйтик, мәсәлән, шул ук без бүгенге көнгә кадәр инде галимнәр язып йөриләр. Әйтик, мәсәлән, Харәзми кем булганын, әйтик, мәсәлән, белмибез дип. Харәзминең хәзер кем икәнлеге дә ачыкланды бит инде анда. Һәм башка бик күп әйберләр. Анда әйтик, мәсәлән, бик күп әдәби пласлар. Анда безнең татар дөньясының Идел буе белән генә, Урал белән генә шикләнмичә, бәлки Кавказ арты, Кавказ һәм аның артындагы дәүләтләр белән дә турдан-туры иҗади яктан бергә берләшеп эшләүләр һәм башкалар. Менә Хатип Йосыпович Миннугулов аларны бик яхшы аңлый торган иде һәм бик югары бәяли торган иде. Һәм менә шушы институт, гуманитар институт, ул рейтинг ягыннан да, дәрәҗәсе ягыннан да, җәмәгатьчелек алдында да һәм Мәскәүне тикшерергә килде, ничә тапкыр тикшерергә килделәр һәм аны бик югары бәяләделәр. Аның бит инде ректор да кем ие, Васил Гайфуллин. Ул шын мәгънәсендә министр булган, шын мәгънәсендә мөгаллим, үзе физик, бөтен нәрсәне аңлап, бөтен нәрсәне үз җилкәсендә, үз алып бару белән алып баручы. Аннары Флора Крауна Ганиева. Булар бит шундый шәхесләр һәм иң алдынгы кешеләрне генә җыю принцип иде. Иң яхшы укытучыларны, иң алдынгы фикерләүчеләрне һәм башкаларны. Гуманитар институтының ябылуы бик гади әйбер булды инде 2005 елны. Ушарга кирәк булды, ягъни педагогик институтын кичәйтергә һәм бүтәннәрне. Анда инде сәбәпләр бик аңлашыла. Һәм шуннан инде яңадан да Әбитте гуманитар институт өчен яңа биналар төзелгән иде. Һәм аның бит әле киләчәктә беренче президент, Татарстанның беренче президенты исемендәге институт булу турында да бик күп сүзләр бар иде. Һәм җәмәгатьчелектә менә шушы даирәдә, югары даирәдә ничектер Ментевин Шариповичка көнләшеп карау булдымы инде, аяк чалу булдымы? Менә шундый әйберләр булды. Менә аны без инде аңлатмадык, аңлату кирәк тә түгел иде. Һәм соңыннан инде менә федераль университетка кадәр ушылып беттеләр алар. Әмма бүгенге көнгә кадәр аның укытучылары кайда? Сорбоннада укыта. Аның укытучылары ниде? Төркиядә иң югары яхшы институтларда укыталар. Менә шушы гуманитар институтның укытучылары. Менә сез алдынгы методлар дип әйттегез, шушы уку йортында. Сез бит инде текстолог, ягъни урта гасыр татар төрки әдәбиятын өйрәнгән галим, әйеме? Текстологияны. Менә бүгенге көндә безнең Урта Азия дәүләте галимнәре, бигрәк тә бу Казакстан, Үзбәкстан, Урта гасыр Алтын Урда чорындагы казанышларны, Алтын Урда чорын без турдан-туры варислары дигәнрәк формулировка белән алып баралар, ягъни алар якынрак Алтын Урдага. Менә әдәбиятта да шундый күренеш юкмы? Менә без беренче бу безнеке булган дигән. Bir карасак бит инде монда күбрәк уртак әдәбият, татарлык ни дәрәҗәдә? Милләтләр арасында бүгенге көндә бүлгәләнеш юкмы, тарткалау? Менә бу күбрәк казаклар, бу күбрәк үзбәкләр, монда татарлар әле читтәрәк тора дигән мәгънәдә. Беренчедән, Үзбәктә, Казакта ул халыклар элекке татар халыклары, татарлар. Һәм шушы Алтын Урдадан. Ансы без бәхәссез һәм Алтын Урдада төп көчләр булганнар. Әбүлхайыр хан заманында 15-нче гасырда казаклар айрым бер дәүләт буларак оешалар, һәм үзләренең ханнары белән, һәм үзләренең тарихлары белән, һәм алар Алтын Урдада оешалар, Алтын Урда составында, һәм шушы Алтын Урда эченнән күтәрелеп, айрым бер дәүләт барлыкка китергәч, аларның унының татар әдәбиятына катнашы турдан-туры бар, һәм ул әдипләр аларныкыда. Чөнки алар арасында татарлар да бүтәннәр. Ләкин казакларның формалашу тарихы ул бик зур, бик кызыклы, һәм үзбәкләр Сибир татарларынан шулай аерып чыгалар. Сибир алар инде нидән? Үзләренең әмирләре һәм ниләре белән Шәйбани хан заманында бер соңрак
Әбілқайыр ханда тәрбиеде өскен Шайбани хан, һәм оның ұйыштыруы, шушы бұхараларына алуы, һәм бір қызығай бір. Анда ол документларда бүтін жерде татар бара. Татар кішесін, Әбілқайыр да шу Шайбарны эшлей, һәм Шайбани хан да шу Шайбарны эшлей, татар мұрзаларын, татар нелерін, оның составында, оның ғаскар башында тұрған кішілерін, олар юқ иту, үттіру сейесетін алып баралар, һәм үзді, чөнки яңа халықны яңа нелер ұйыштыру. Мұсы икенче әйбер, бұл факторлар. Әмма да ләкин сіз әйткен сұрауға, әгер де олар баш дүниеден, біз староузбекский язык деп, біз алтын орда тілі деп етмейміз, залтардинский язык деп. Чөнки фәнге шулай қабыл етілген. Менә көз алдына кетірек, Татарстан деп аталған, әйтек, Ирак көнчығыштан алып, әдірән диңгезге қадар зор, паласа бойлап бара тұрған зор дала, Татарстан деп аталған, Тартария деп аталған екінші түрлі, деп аталған территория. Һәм менә шушы 19-нчы гасырда алыштыралар шушы төшенчәне урыс тарихында, Европа тарихында алыштыра Великий степ, бүйек дала дигән исем белән. Ул Татарстан дигән сүзнең аермасы онигенә алышынган исеме генә. Менә шундый исемнәрне алыштыру башлана. Ул тарихлар һәрбер халык үзенең тарихын булдырырга хаклы. Әгәр дә инде без әйтәбез икән, ул халыклар Шынапта анда булган, ул территорияда яшәгән мәдәниятне һәм башкалар нинде үскән икән, казакныкы икән, казакныкы булсын. Менә мәсәлән, бик күп шагыйрьләребез, шул Хәрәтмиләр, шул Сейф Сарайлар, ул казакныкыда, ул үзбәккә дә карый, ул башкортка да карый, чөнки башкортта бит әле татар нидән, татар белән бергә бер үк ниде, һәм шул вакытта татарныкы. Ләкин без горурланып әйтергә тиешбез, ул безнең татарныкы, ләкин аларның мәдәниятендә турыдан-тур рольне уйнаган дип. Бу безнең өчен. Әмма дә ләкин алар ул безнеке, ләкин татар мәдәниятендә үстерүдә аларның роле зур булган дигән фикерне әйтә белергә тиешләр. Әйтсеннәр. Ләкин була алар бит. Сейф сарайда бүтән аларга да хезмәт иткән һәм бүгенге көндә аларның мәдәниятен, аларның культурасын, аларның күзаллауларына гаталар икән. Бу хезмәт итү бүгенге көндә дә борынгы әдәбиятның хезмәт итү дигән сүз ул булырга тиеш. Мин гомумән юрганны миңа сиңа дип тарткалау ягында түгел. Нигә тарткалыйсың? Чөнки ул бер юрган менен бүлешеп, аны бүлешүдән мәгънә юк. Менә булар татар халыклары. Менә бүгенге көндә әйтик, мәсәлән, бер сиясәт тема. Сибирләр үзләренең телләре мәсьәләсендә. Әйе. Без барыбыз да таныйбыз, Сибир татарларының үз телләре бар. Бар. Чөнки диалектология фәне әйтеп бар андый телли. Бар. Аны бер кайда куеп булмый. Алар үз телләрендә сөйләшергә яки язарга яки иҗат итәргә телиләр икән, рәхим итсеннәр, язсыннар. Ләкин алар бар татар булудан туктамыйлар. Һәм менә шушы бар төрк халыклары, угыз халыклары, бар татар халыклары. Һәм ул халыклар әлбәттә бер булып, тату булып, матур булып яшәгәндә, аларның казахы да татар бит инде. Аның башкорты да татар инде. Мин андый татар милләте дигән мәгънәдә түгел, шушы кавымга карый. Төрки кавымга караган кебек. Менә кирпич шушыннан төзелүчеләр бит инде. Менә буларны, мәсәлән, мин башкортларның талантына, аларның үз телләрен саклау, таланты һәм иҗатына мин шулай сокланам. Ләкин әлбәттә без инде татарны кимсетә, татарны үзенә алырга тели дигән сүзне без күрәбез, улай бер бәйшек. Һәм без монда инде бик тәнкыйди карарга тиеш. Монда инде бөтен әйберне үлчәп, дипломатия. Сезнең иҗатка килик әле. Менә шигырьләрегезне инде сез мәктәптә укыган елларда яза башласагыз, чәчмә әсәрләр студент елларында ничектер барлыкка килә. Укыган чорларыгызда сезнең инде 10-тән артык хикәягез, берничә повестьгыз, романыгызның кулъязмалары була. Менә бу язган кулъязмалар алар ни өчен типографияга кадәр барып җитә алмадылар? Алар шул рәвешчә калдымы, алар югалдымы? Нәрсә булды алар белән? Алар исән, алар басылып чыктылар. Беренче соңрак басылып чыктылар. Һәрбер менә иҗат шундый бер бит инде ул. Мен бер иптәш дус малай миңа гел тәнкыйть итәдер, әле бер көнне генә шулай ук тәнкыйть итеп, монда бер айлык тәнкыйть итеп әйтте. Сез үзегезнең иҗатыгызны пропагандалау буенча бер грамм да эшләмәгән кеше сезне бу яктан караганда бик юкка чыгарып, хурларга, таптарга тиешмен дип. Шулай итеп язган иде. Мин аны белән килешәм, чынлыкта пропагандалау. Әмма ләкин алар таныш иде, алар мин язучыларга таныштырып бардым. Менә шушыларны бастырып, ул конкуренция булгандыр, ни булгандыр. Аннары минем алардан йөргән вакытым да булмаган инде. Илткән тапшырган, редакцияларда калган, редакцияларда исәнме, юкмы?
һәм башкалар. Ну, алар чыктылар, аларны. Миңа хәтта бер бик шагыйрыбыз әйткән иде. Фәрит, син әгәр дә яшь вакытта ук шагыйрь буларак үзеңне күрсәткән булсаң, синнән галим чыкмас иде. Әлдә ярый күрсәтмәгәнсең. Без сине саклап калдык галим буларак дидем. Һәм мин аңа риза. Чынлап та менә шушы ул бит әйткәнемчә талантны, кичкенә генә талантны зур итәр өчен әлбәттә фән кирәк, гыйлем кирәк. Ә ул буш әсәрләр язу, буш хыяллар белән яшәү, ул бит кирәк әйбер түгел. Әйтик, кибуым бар итәгә юк. Ә кешене укырга менә минем шартым әдәбиятта, әдәбиятта минем төп принцип хакыйкать фәндә инде минем. Әдәби әсәрләр шигырь булсын, ни булсын, әлбәттә хакыйкать ул беренче урында тора, ләкин тормышның мәгънәләрен бирү. Әгәр дә минем язган әдәби әсәр миңа тормышның нәрсәсендер аңлатмый икән, тормышның ниндидер очракларына, ягъни кешегә яшәргә, яшәү рәвешенә акыл бирмий икән, аңа кирәк түгел. Сез менә әдәби әсәрнең куәтен, көчен ничектер менә монча керү белән чагыштырасыз. Шәп. Ягъни бер иссидән bir salkınğa, yani edebi eser çın мәгънәсендә монча керү булырга тиеш сезнеңчә. Беренче тапкыр мондый фикерне ишеттем. Һәм гаҗәпләнеп калдым. Искиткеч шәп кызыклайдыр монча керү. Да. Язучы үзенең әдәби әсәрендә юынып, нитеп чистарынып та чыга бит әле. Рухы белән акыллы фикер. Моны уйларга кирәк. Мондый мәгънәле мин булман, башыма да китергәнем юк иде. Менә нитеп суга, менә күзалына китергез, кеше суга чумада, булт итеп килеп чыга, бөтенләй икенче бер дөньяда, икенче бер. Менә романга мин килеп кергән вакытта, бите Оскар Уайльдны укыйсың, бүтән укыйсыңмы, яки бүгенге көнне укыйсыңмы, суга килеп керәсең, булт итеп килеп чыгасың, бөтенләй икенче дөньяга. Роман беткән, но дөнья икенче. Аңлау, мәгънәләр икенче, тормыш икенче, тормышның яме, тәме икенче. Ягъни әдәби әсәр шулай булырга тиеш. Менә сезнең хикәя повестларыгызда ни дәрәҗәдә сез үзегезнең тормыш тәҗрибәсенә таянасыз? Менә мин кайбер хикәяләрегездә ул беренче заттан бара сөйләү, әйеме? Кай вакытта мин әйтәм күрәм, монда төп герой, мәгънәм әйтәм язучы үзе, автор үзе. Менә нидер күпме катламны алып тора сезнең әсәрләрегездә мин автор. Беренчедән, минем үземнең әсәрләрдә мин бөтенләй юк диярлек. Мин үзем турында язган кеше түгел. Бар икән, ниде, үзем турында яза башлаган идем мин, ниде, басылып чыккан, ничә тапкыр басылып чыккан роман инде ул көзге яңгырга кадәр. Директор, музей директоры тындысы бара. Но ләкин бит әле анда беләсеңме, бөтен хикмәте, әдәби әсәрнең хикмәте ул бит тип ясый, ул мин генә түгел. Çünkü kişilerin tecrübesi, tормыш tecrübesi, bütünlerinin tормыш tecrübesini bilmey turib, bütünlerinin akılın, мәгънәләрен bilmey turib, edebi eser tuturu, menimçe mümkün әйбер түгел, hem кирәк әйбер түгел. Kişilerin tормыш tecrübesini bütün kişilerге бирергә кирәк. Kişilerin мәгънәләрен аңлау дәрәҗәләрен. Мен шундый, минем бәхетем шундый булды. Бу Казан шәһәрендә булсын, авылда булсын, чираклы рәвештә Сабантуйда, һәм бүтән җирдә. Bir kitap кыргына әңгәмә итеп кырып кына алган вакытта да шундый акыллы кешеләр чирап, шундый мәгънәләр биреп калдыралар, искиткеч. Ул теге мәктәптә укытучы күреп әйтик, мәсәлән, сиңа H2O'ның үзенчәлеген сөйләп химия дәресен алып барган вакытта тәрбияви бер сүз әйтеп кую белән бөтен дөньяда дип куйган кебек, монда нәкъ шушы нишләп, ник без булай дип Тукай әйтмеш, ник без шулайсың дигән сорауга җавап эзләргә мәҗбүр иткән кебек, менә шундый кешеләр бар. Гомумән язучы ул үз чорының продукты. Менә үз чоры дигәндә, Фәрит әфәнде, бер чор иҗат әһелләренең иҗатлары да уртак ниде аваздаш була кебек. Менә темалары, дөньядагы вазгыятьләр, менә шушы шаукымда дип әйтик, ничек үзең булып калырга, ничек кабатланмаска, ничек үз сүзеңне әйтергә? Шәп сорау. Ничек? Менә бердән-бер ел мин нәкъ шушы әйбергә җавап эзләгәндә, үземнең фәндә калуыма рәхмәтлемен. Менә шушы фән. Ул гыйлем, ул менә кешеләрне күзгә тоту, ул синең үзенең тормыш тәҗрибәләрең һәм башкалар. Һаман туктаусыз әдиби үзе булып калырга тиеш.
Anarni işsizli markerlar артынан қорға керек ме, işsizli темалар артынан қорға керек ме, yazarga керек yürektegini, yürekini açıp yazarga. Mine min şiirde Hasan Tufan bulsan idi. Musa Jalil bulasan idi. Tuqay bulasan idi şiirde. Mine şular bulasan idi. Toqtaş bulup bula. Hasan Tufan bulup bulmay. Sen şulay bulsan idi. Prozada. Bir koyurlar bulan siz bir şiirini aytdınız Ayaz Yılajov, Galimjani Ibrahimov. Mine olar bulurga idi. Şular fende şulay özünün neler var şahslar. Өзіңнің yıldızları. Яғни оларға тең боласы келу ұмтылышы, hem тұрмышта кішілерге тең боларға ұмтылыш, міне шушы сұқланғыш идеалларының болуы бұл ижатта ең керек ейбір. Міне бұл оңайдан бір сұрауым бар. Шағир һәм тәнқидші Нәжибә Сафина. Сіздің шиғырлар турында бұлай деп әйткен болған. Я Ғұмар Хайям, я Нақи Сәнбәт болар. Bu dostlarca şayartıp eğitilgenme, ılıqlap eğitilgenme, türttürüme, nişik anlara kirəsiz, mənə nişik üzəgiz anlatır idiniz? Necibe Safina, mənə şəxsimə həmində icatımı hər vaxtda tənqidi münəsəbətdə buldu. Həmənin olay buluğu bir eybət buldu, tələfişən buldu. O müğallimlər tələfişən buldu. Allah, həm müğallimlərdə gene var o sifat. Həm Onun şulay deyip eytü ya Ғұмар Хайям, ya Нақи Сәнбәт. Onun eyt Нақи Сәнбәтнің кейін елағанда қарағысыз. Ғұмар Хайям ne etken de oyunda. No, olar bile şavaştırgan iken. Мен ona zor rahmetken eytirge gerek. No, lekin Ғұмар Хайям tivindagi taranalar yazı. Yakin Нақи Сәнбәт tivindagi dramaturgi hem şiiriyat hem proz yazı. Gerek bulgandır. No, lekin siz göz alına getiririz. Нақи Сәнбәт şol kadar көп tarihlarını öğrengen. Bizden Muhammed Yarını tapkan kişi, bastırıp çağırgan, halkka yetkirgen kişi, soğuş vakitinde işlegen kişi. 41-45 yılı soğuşlar vakitinde ilige iner işlegen kişi. Oğumdan anday büyük şahısları özbel çağıştıran iken büyük zor rahmet. 1995 yılda sizin Gürge kadar saklangan Süyu kitabınız çıkkaş, şul vaqtda yazışı Rüstem Mingalin bulay deb aytgan bolgan. Gazet, televideniye, radionu şüpləgən şiirlər, jırlar zamanında Yaxinның şiiri meydanga kiruvi quvonishli ko'rinish. Mine bu vaqigadan so'ng, indi bu aytilgan fikrdan so'ng 30 yilga yaqin vaqt o'tgan. Biz bugun da aytamiz, estradani, şiiriyatni şup bastı deb. Şuple deb. Ya'ni şup bir qachanda bitmayacakmi bu? 30 yıl elikte bine şulay aytilgan, bugün de aytamiz. Haydar Gaynetdinov degan jurnalist var idi. Bizning xizmatda sizning xizmatda şaning bek motor so'zi bor edi. Bilasizmi dey, shup narsa uchun o'sa. Mana shu topshirdi. U bitti she'rning o'z balasi dey. No tufraqning o'z balasi ham ularni bek tarbiyalab o'stira shupni dey. Ya'ni ul shup deb aytganlaringiz ul bizning bolalarimiz degan kebek, u bizning xalqning mümkinliklari. Ular bir şulay şup bastı deb aytmas edim men. Ular bulurga deyir. Ansız mümkün tugul. Ul bit men g'umuman ijatning adabiy ijat ul bit proses bulurga deyir. Ul nindedir bir kishinikigina tugul, Farid Yaxinning gina adabiyat tugul. Ul bit bütün Tatar xalqining adabiy ijati. Şoňa göre istradada da bulurga deyir. Eger de şamygan barmagız dep aytam men. Şamygan okumagız. Lekin olar bulurga deyir. Erik maydanda bulurga deyir, Vatan Tatarstanda bulurga deyir. Bulurga deyir, olar barşası. Yani olar tulayım üsüşke barbar nididir ettergişlerin girebilirsiniz. Elbette, ansız mümkün. Zifa Kadirovan'a hurlular naşar yazdı. Men işe tapqara okudum da ne, anın özünçelikli, yazı özünçelikli, o yazı neydi? Stili özünçe, Fevziye Beyram'a kadar özünçelikli, Nebira Qimattin'a kadar özünçelikli stiller hem neyinki de qay vaqtda men aytalar, biz men anlamayız deyip qay bir yazıcılarımızны Marcel Galiyevni mena bir anlatıp tura, men anlamayım deyip oquganda. No jamaat. Seniki tugul iken okuma. No lakin olar ul ijatlar bularga tegиш. Hem ul ijatlarning buluvi bilan biz baxtli. Aytik mesela men aytalar, Fevziye Beyram va ul tarixni bilib yazamısın? Jamaat.
ул тарихны белү түгел, безгә тарих белән кызыксынырга ярдәм итә, һәм аның кызыксынуына түгел, ул безгә тәкъдим итә, шулай иттереп тә була, булай иттереп тә күз алларга. Һәм ул аның белән бөтенләй яңа дөньябызны ача. Безнең бит фикерләү шуннан соң бөтенләй үзгәрә. Гомумән безнең, мин ул чүп дип әйтмәс идем. Менә сез болынга чыктыгыз, болында чәчәкләр төрле үләне үсәтегез, монысы хәтта шайтан таягының да үзенчесе бар. Менә булар барчасы да бит алар болынның яме, матурлыгы, халыкның яме, матурлыгы. Һәм менә шуның кебек бу иҗатлар, бу ниләр барчасы да яме, матурлыгы. Әлбәттә илһам берәү генә. Мөслим Магомаевны кабатлап булмый. Но алар берәү генә. Әлфи Абзалов берәү генә. Мәсәлән, Хәния Фәрхи дә түгел, бүтән дә түгел. Ләкин һәрберсенең таңлай башласаң, үз урыны бар, үз яме бар, үз моңы бар. Мин чүп дип әйтмәс идем. Хамай кышы хикәягездә мондый юллар бар. Шулай да минем шанасым килә. Килер төсле ул бәхет, эзләп табар кебек үземне. Бәхет сезне бу тормышта чынлап та эзләп таптымы? Хамай кышы. Хамай кышы ул бик күп тирләргә тәрҗемә ителгән әсәремнең берсе инде. Ул энциклопедияларга кергән, төректә бик ярата, төрекләрдә дә бик яраталар. Бүтән җирләрдә дә, хәтта русларда яраттылар, мактап яздылар. Бәхет. Миннән югалтканым юк. Ул һәр вакытта минем белән булды. Мин үземне бәхетле кешегә саныйм. Һәм инде бөтен кеше дә бәхет. Менә шушы көннәрдә генә укыдым. Укыдым Ибраһимов. Безнең бар җир шигетебез. Беләсеңме, аның бик матур гына шигыре бар. Исемә төшерми. Ул әйтте, кайбер кеше шул кадәр күнегә ди, үзенең бәхетсезлеген бәхеткә санап, шулай яшәргә мөмкин ди. Әйбәт фикер. Бәхет нәрсә соң ул? Бәхет төшенчәсен элек-электән Аристотельләр һәм бүтәннәр тикшергәннәр, һәм бәхет нәрсә дигән сүз? Бәхет ул безнең язмыш. Наша судьба, безнең язмыш. Күкләрдән бирелгән дибез, һәм башка да Аллаһ Тәгаләдән. Бәхет ул безнең язмыш. Бар шул. Никадәр бәхетле булдык язмышыбызда. Аны без бирә алмыйбыз. Бирелгән. Шуңа күрә бәхет белән язмышына мин берүк дип саныйм, һәм язмышымда булган сикәлтәләр булсын, язмышымда булган очраклы дуслар яки зур дусларым булсын, һәм башкалар. Булар барчасы да минем бәхетем, минем тормышым, минем яшәешем, иҗатым, булар барчасы да бәхет. Һәм бу бәхеттән, бу тормыштан, бу яшәештән Ходай аермасын, бәхетле яшәү дәвам итсен. Амин. Шулай дип кенә әйтәсе кала. Фәрит әфәнде, чыннан да бик зур рәхмәт сезгә җылы эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Иҗат чишмәгез саепмасын. Бәхет сезнең белән һәр вакытта янәшә булсын. Рәхмәт сезгә. Амин. Аллаһ. Рәхмәт.